Бәййинә сүрәсе Бәййинә сүрәсенең тәфсире бүген Кадр сүрәсеннән соң килә. Нәрсә дигән сүз бәййинә? Без бер хадис узган идек, 40 хадисне узган вакытта. Анда әйтелә бәййинә дәлил аңлатма китерергә тиешле кеше, әгәр дә бер кешене гаепләсә дигән. Бер кешене әгәр дә берәү гаепләсә, бәййинә булырга тиеш аның. Ягъни явные доказательства. Аңлашылдымы? Менә бу бәййинә дигән сүз ул аңлату, аңлату, ачып күрсәтү дигәнне аңлата. Бәййинә. Менә безнең халыкта әйтелә, шулай ук бәйнә-бәйнә аңлатты дип, бәйнә-бәйнә. Нәрсә ул бәйнә-бәйнә? Бәйнә-бәйнә, ягъни ачык дәлилләр белән ачык иттереп, ап-ачык иттереп, ачып салды дигәнне аңлата. Яхшылап, җиренә җиткереп. Аңлашылдымы бәйнә-бәйнәне? Безнең бик күп сүзләр гарәп теленнән кергән, альхамдулилла. Аллаһ Тәгалә әйтә, «Ләм якунилләзина кафару мин әһлил китаб вәл мушрикина мунфаккина хәтта тәтияһумул бәййинә». Китап әһеленнән булган ди, кәферләр ди. Китап әһеленнән булган кәферләр һәм мушрикләр адашуларыннан аерыла алмадылар, аларга ачыктан ачык аңлату килгәнчегә кадәр. Менә моннан сез нәрсә аңладыгыз хәзер? Бернәрсә дә аңламадыгызмы? Монда инде җәмәгать хәзер, әйе, чыннан да бу бит инде тәфсир дәресе безнең. Тәфсир дәресе булгач, без аның хәзер сез аның э, тәрҗемәсен аңладыгыз, шулай бит. Ләкин мәгънәсен аңларга бит инде авыр. Аллаһ Тәгалә әйтә: Китап әһеленнән булган кәферләр һәм мушрикләр ди. Китап әһеленнән булган кәферләр һәм мушрикләр. Китап әһелләре обладатели писания була. Китап әһелләре. Кемнәр алар? Яһүдләр белән насаралар. Яһүдләр һәм христианнар. Алар китап әһелләре. Аллаһ Тәгалә аларга китап биргән, яһүдләргә биргән Тәуратны, Тора була ул, Тора. Үзегез беләсез, Муса пәйгамбәргә ничек Тәурат иңгәнен, шулай бит? Насараларга, насара дип әйтә Аллаһ Тәгалә аларны Коръәндә, насараларга биргән Инҗилне, Евангелие. Икенче төрле Библия була инде, әйме? Аларның ул бүленә Ветхий Завет бар, Старый Завет бар инде. Аларның хәзергесе вакытта насараларның дүрт китаплары, дүрт китап Библия от Луки, от Матфея, от Иоанна, от Марка. Дүрт шәкертләр. Болар Гайсә пәйгамбәрнең шәкертләре. Аңлашылдымы? Аларның бик дөресен генә әйткәндә, бу китаплар инде бик күп үзгәртелгәннәр. Үзгәрткәннәр бик каты аларны. Үзләренә яраклаштырганнар, ошамаганнарын сөртеп куйганнар, үзгәрткәннәр. Ягъни ясаганнар ниндидер бер реформа дингә. Үзләренә яраклаштырганнар. Насараларга да, яһүдләргә дә Аллаһ Тәгалә харам кылган, менә ничек иттереп Коръәндә харам кылган әйберләр аларга да харам. Дуңгыз ите харам аларга, э, исерткеч харам. Алар үзгәрткәннәр, үзләренә яраклаштырганнар. Менә Аллаһ Тәгалә яңадан әйтәм. Аллаһ Тәгалә әйтә, Китап әһелләреннән булган кәферләр ди һәм мушрикләр ди. Ни өчен Аллаһ Тәгалә әйтә аларын кәферләр дип? Кәферләр нәрсә дигән сүз? Ышанмаучылар, яшерүчеләр, танымаучылар, танымыйлар. Мәсәлән, әгәр дә бер кеше ышанса, әйме, күңеленнән ышана, ләкин ул ышанганын әгәр әйтергә теләмәсә, тәкәбберләнсә, ул шундый ук хөкемдә, имансыз хөкемендә була. Менә ачыктан ачык, әгәр дә бер кеше, хәтта Аллаһга ышана торган кеше ачыктан ачык әйтсә, мин Коръәнгә ышанмыйм дисә, Аллаһга ышанам ди. Коръәнгә ышанмыйм дисә, ул кем була? Кәфер була ул. Кәфер була, имансыз була. Яки ахирәт көненә ышанмыйм, ул әкият дисә, кем була ул? Кәфер була. Аллаһга ышана. Димәк, әгәр дә Аллаһ Тәгалә ышанырга кушкан әйбергә бер кеше ышанмаса, ул кеше имансыз була. Иблисне алыгыз, иблисне Аллаһ Тәгалә кем ди? Кәфер ди. Менә сез уйлап карагыз әле. Кәфир, кәфир кем ул? Кәфир ул танымаучы. Танымаучы. Ул ачыктан ачык каршы килүче ул. Менә кем әйтә ала иблисне Аллаһ Тәгаләгә ышанмый дип? Шунда йөргән бит инде. Шунда Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылган зат. Фәрештәләрдән гыйлем алган зат, җен. Җен ул. Җен малаен ап, ап менәләр фәрештәләр җирдән күккә. Ул анда тәрбияләнә. Фәрештәләрдән гыйлем ала. Ләкин Аллаһ Тәгалә анарга сәҗдә кыл Адәмгә дигәч, ул ләм әкун ли әсҗүдә бер вакытта да сәҗдә кылачагым юк, балчыктан яралган нәрсәгә ди. Менә күрдегез, ул бит Аллаһ Тәгаләгә әйтә аны. Аллаһ Тәгалә әйтә нәрсә ди? Ва кана минәл кафирин ди. Ул кәферләрдән булды ди. Шуңа күрә кәфир дигән төшенчәне аңларга ярамый, ул кайбер кеше аны шушындый шулай дип аңлый, әйме? Ул менә ачуланган вакытта әйтелә торган сүз дип аңлый була менә. Кәфир дип мәсәлән, кәфир дип әйтергә ярамый бит инде кешегә, әйме? Мәсәлән, әгәр дә пәйгамбәребез әйтә, бер э, кеше икенче кешегә син кәфир дип әйтсә ди, аның икесенең берсе кәфир ди. Ама, күрәсезме? Ярамый. Иманны бит без белмибез, кешенең эченә кереп карый алмыйбыз. Ләкин Аллаһ Тәгалә кемне ышанмаучылар, кәферләр дип әйткән, без аларны нәрсә диябез инде? Кәфер дип әйтәбез. Аллаһ Тәгалә әйтә бит: "Кул я әйюһал кафирун". Әйт, эй кәферләр дип әйтте. Шуңа күрә ни өчен монда китап әһелләре турында белдекме, кемнәр алар? Ва Аллаһ Тәгалә әйтә, китап әһелләре ди, китап әһелләреннән булган кәферләр ди. Китап әһелләре э, ышаналармы Аллаһ Тәгаләгә? Ышаналар. Һәм мушрикләр ди, э, мушрикләр, многобожники. Әйе. Болар инде яһүдләр дә түгел, насаралар да түгел, ә бәлки сыннарга табынучылар була. Идолопоклонники, многобожники, язычники. Болар мушрикләр. Мушрик дигән сүз катнаштыручы дигән сүз. Аллаһ Тәгаләгә дә гыйбадәт кыла ул. Ләкин наряду с Аллахом поклоняется другим божествам. Менә бу мушрик була, многобожник. Аңладыгызмы? Менә ул мушрик. Боларны да Аллаһ Тәгалә кәферләр ди. Ә китап әһелләре ник Аллаһ Тәгалә алар кәферләр дип әйтә? Чөнки алар ди ахыргы китапка, Коръәнгә һәм Мөхәммәд пәйгамбәргә ышанмадылар ди. Хәтта хәтта менә христианнар укыганнар Инҗил китабын, Инҗил китабын укыганнар, Евангелиены, алар анда укыганнар ахырзаман пәйгамбәренең килгәнен белгәннәр. Яһүдләр, еврейлар, әйме? Яһүдләр. иудаизм динен тотучылар, Тәурат китабын укыганнар һәм анда язылган булган ахыр заман пәйгамбәренең килүе. Алар аны көтеп торганнар. Менә җәмәгать Мәдинә шәһәрендә яшәгән өч кабилә өч, өч кабилә яһүдләрнең кабиләсе. Шушы кабиләләр яһүдләр гарәп кабиләләренә каршы сугышканнар. Әүс һәм Хазраҗ дигән э, кабиләләр булган гарәпләрнең. Шушы кабиләләргә каршы сугышканнар. Яһүдләр җәмәгать яһүдләр сугышка чыккан вакытта әйткәннәр, сугышны башлаган вакытта әйтә торган булганнар. Ахыр заман пәйгамбәренең хакы белән. Ахыр заман пәйгамбәре хакы белән дип әйтә торган булганнар. Сезне җиңәбез. Дип әйт, гарәпләргә әйткәннәр, менә без көтәбез пәйгамбәр, ахыр заман пәйгамбәрен. Әгәр дә ул менә чыкса, туса, пәйда булса, без сезне үтереп бетерәчәкбез дигәннәр. Менә Аллаһ Тәгалә ничек иттереп Гад кавемен һәлак иткән, ничек иттереп Сәмуд кавемен, Салих пәйгамбәрнең кавеме Сәмуд, Худ пәйгамбәрнең кавеме Гад, менә ничек иттереп Аллаһ Тәгалә аларны һәлак иткән, без дә ул пәйгамбәр белән сезне һәлак итәчәкбез дип әйтә торган булганнар яһүдләр. Кемнәргә әйткәннәр? Гарәпләргә әйткәннәр. Ул ләкин алар уйлаганнар, ул пәйгамбәр яһүд булыр дип уйлаганнар. Как обычно урыс әйтмешли. Чөнки карагыз, Аллаһ Тәгалә бит яһүдләргә әйтә: "Ва фаддал э, ва фаддалакум алал аламин". Аллаһ Аллаһ Тәгалә сезне ди башкаларга караганда югары кылды ди, яһүдләрне әйтә. Сайлап алды ди. Алар бит әйтәләр, избранный народ дип әйтәләр. Аллаһ Тәгалә чыннан да аларны сайлаган, чөнки яһүдләрдән бөтен пәйгамбәрләр дип әйтергә, әйтергә була. Яһүдләр. Бөтен пәйгамбәр, Муса пәйгамбәр яһүд, Давыт пәйгамбәр яһүд, Юсуф пәйгамбәр яһүд, Якуб пәйгамбәр яһүд, бөтен бөтенесе. Гайсә пәйгамбәр дә яһүд. Алар көткәннәр, ахыр заман пәйгамбәре яһүд булыр дип. Карагыз, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә бит инде кемне тели, шуны сайлый. Ләкин ул пәйгамбәр яһүд булмаганга күрә тәкәбберлек белән кабул итмәгәннәр аны. Ничек шулай була? Хәтта Җәбраил фәрештәне безгә ул дошман дигәннәр яһүдләр. Җәбраил фәрештә дошман безгә. Ник дошман? Чөнки ул безнең нәрсә уйлаганнарыбызны пәйгамбәргә килеп әйтә, ул дошман, ул җәза белән килгән бит инде күбрәк. Җәза белән килгән. Вахи фәрештәсе Җәбраил галәйһиссәлам килә дә, мәсәлән, Лут пәйгамбәрнең кавымын шәһәр астына канатын тыгып, өскә, күккә хәтле күтәреп, аннары кире алып, сылап куя бит җиргә. Ну, газап фәрештәсе. Аннары соң ул Аллаһ Тәгаләнең әмере белә бит инде. Ул безгә дошман дигәннәр инде. Ул безгә дошман. Аннары безнең нәрсә уйлаганнарыбызны менә әйтеп, серне сатучы дип. Аллаһ Тәгаләнең әмере белән килә бит инде ул. Алар дошман күргәннәр Җәбраил фәрештәне. Ә Микаил фәрештә яхшы. Микаил фәрештә ул яңгырларны яудыра, ул җир өстенә шулай э, яшеллек э, чыгара дип әйтеп әйткәннәр. Җәбраил галәйһиссәламны дошман күргәннәр. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә, хәзер яхшылап тыңлагыз, тыңлап кына. Китап әһелләреннән булган кәферләр һәм мушрикләр аларга ачыктан-ачык аңлатма килгәнчегә кадәр адашудан аерылмадылар, ди. Адашудан аерылмадылар. Мунфәккинә дигән сүз, алар аерылмадылар, ди, адашудан, ди. Ләкин җәмәгать алар шушы Коръәнне ишеткәч, пәйгамбәрне күргәч, пәйгамбәрне күргәч, Алар Үзләренең балаларын таныган кебек хәтта таныганнар пәйгамбәребез. Менә ничек була ул? Хәтта Таурат китабында шундый подробно иттереп, ачыктан ачык иттереп Аллаһ Тәгалә хәтта сыйфатлап биргән. Таныганнар. Менә булган бер яһүд, Габдуллаһ ибн Сәлам. Бу Мәдинәдә яшәгән яһүд. Радияллаһу анһу ул исламны кабул итә. Пәйгамбәребез килә Мәккәдән Мәдинәгә. Ул хәзер көтеп тора. Ул хәзер аны укып белгән ахыр заман пәйгамбәре киләчәген. Килде ди Мәдинәгә ди. Мәдинәдә яһүдләр яшәгән бит инде. Аның белән очрашырга чаба. Күрешә. Күрдем дә ди, йөзен ди. Йөзен, ди, күргәч, ди, бу кеше ялганчы түгел икәнлеген, ди, ышандым, ди, түгел, ялганчы түгел икәнлеген таныдым, ди. Һәм ул анарга килеп сораулар бирә. Ничек иттереп? Тәуратта җавабы булган әйберләрне пәйгамбәрдән килеп сорый. Үзе җавабын белә. Ә, моны җавабын моны пәйгамбәр генә белергә тиеш ди. Килә дә сорауны бирә. Хәзер пәйгамбәребез әйтә, Җәбраил галәйһиссәлам хәзер ди миңа ди әйтәчәк ди җавапны ди. Пәйгамбәребез бит инде саллаллаһу алейһи вәсәлләм каян белсен җавапны, шулай бит? Җәбраил галәйһиссәлам әйтә хәзер миңа җавапны дигәч, Габдулла әйтә, Яһүдләр ди, Җәбраилне яратмыйлар ди. Беләсеңме? Ну, Җәбраил алейхиссалам э, җавапны китерә. Нинди сораулар бирә? Беренчесе, ахыр заман алдындагы бер зур бер признак ахыр заман алдыннан. Бер признак э, сорый. Һәм икенчесе сорый, җәннәткә кергән кешеләр иң беренче нәрсә ашаячаклар? дип сорый. Һәм өченчесе өченчесен менә хәзер исемә төшерә алмыйм әле. Менә шушы хәзер сорауларга җавап бирә Җәбраил алейһиссәлам. Абдуллаһ ибн Сәлам Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва анна Мухаммадан расулуллаһ дип иман иман китерә, мөселман булды хәзер. Хәзер нәрсә дип әйтә җәмәгать хәзер? Абдуллаһ ибн Сәлам. Эй Аллаһ илчесе ди, Яһүдләр ди, шушындый халык ди, яла яга торган ди һәм ялганчылар ди. Аларга ышанырга ярамый ди. Үзе дә яһүд бит инде. Менә ди, аларны чакырып ди, ниләрен, э, раввиннарын, раввиннарны. Чакырып, минем турында сора, сора әле ди алардан ди. Чакыра, пәйгамбәребез янына килеп керәләр алар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм алардан сорый. Габдуллаһ турында, Габдулла ибн Сәлам турында нәрсә әйтерсез? Яһүдләр әйтәләр, ул яхшы кеше, яхшы кешенең улы, дәрәҗәле кеше, дәрәҗәле кешенең улы дип әйтәләр. Абдулла турында. Шулай сорарга кушкан Абдулла ибн Сәлам. Үзе качып тора. Аннары соң сорарга кушкан инде пәйгамбәребездән, ул мөселман булса нәрсә дип әйтерсез, исламны кабул итсә? Ха, шулай шушы сорауны бирә дә, ул мөмкин түгел ди, мөмкин түгел аның исламны кабул итү. Абдулла ибн Сәлам чыга да, мин исламны кабул иттем, шәһадәтне әйтә. Шундук үзгәрәләр. Ул начар кеше, начар кешенең улы. Ул түбән кеше, һәм түбән кешенең улы диләр. Һәм чыгып китәләр. Ачуланып чыгып китәләр. Шуннан соң Абдулла ибн Сәләмнән Гомәр ибн Хаттаб сораган. Эй, Абдулла, син менә ди, әйт әле миңа ди. Коръәндә Аллаһ Тәгалә сезнең турыда болай дип әйтә ди. Ягрифунаху кама ягрифуна абнаахум. Алар үзләренең балаларын таныган кебек таныйлар ахыр заман пәйгамбәрен дип әйткән ди. Ничек иттереп ди син алар аны таный, таный аласың ди, күрмәгән кешеңне ди. Абдулла ибн Сәлам әйтә, мин ди балаларыма караганда да яхшырак таныйм аны ди. Мин ди Аллаһы Тәгаләгә ди күбрәк ышанам ди, хатыныма караганда ди. Аллаһ Тәгалә ди хак сөйләүче ди. Һәм Таурат китабындагы тасвирлама буенча Аллаһ Тәгалә э, аңлатып биргән бит инде нинди икәнлеген. Шушының буенча алар балаларын таныган кебек пәйгамбәребезне таныганнар яһүдләр. Белеп аны кабул итмәгәннәр җәмәгать, белеп. Бу яһүдләр, насаралар да шушылай ук. Алар каян укып белгәннәр? Аллаһ Тәгаләнең китабы бит инде. Алар бит Аллаһ Тәгаләнең китабы буенча э, гамәл кылганнар бит инде. Ләкин насаралар, менә Тальха ибн Губайдуллаһ дигән бер сахаба. Аны бүген шулай ук әйтеп уздым, нинди күп бай һәм юмарт сахаба икәнлеген. Тальха ибн Убайдулла әле ислам динен кабул иткәнчегә хәтле барган сәүдә белән бер җиргә, Сирия якларына, анда бер шәһәргә туктап, бер анда монах, христианский монах, шул наставление биреп, шул үзенең мәхәлләсенә вәгазь сөйли инде. Менә бу шушында сораган, шушы монах. Сезнең ди арагыздан ди Мәккәдән килгән кешеләр юкмы дип әйткән. Тальха ибн Габидуллаһ әйтә, мин ди Мәккәдән килдем ди. Сезнең ди шәһәрдән ди, Мәккәдән ди пәйгамбәр чыгарга тиеш ди. Ахыр заман пәйгамбәре чыгарга тиеш ди. Һәм ул ди күчеп китәргә тиеш ди Мәдинәгә ди, икенче шәһәргә ди. Ул кешене беләсезме ди? Белмим ди. Әле ул ишетмәгән бөтенләй. Кайта да Әбу Бәкрне очрата. Әбу Бәкр инде ул вакытта мөселман, әле башланган гына вакыт хәзер. Дәгъват, исламга чакыру. Әбу Бәкр янына бара да, Әбу Бәкргә әйтә, менә мин шундый э, монахны күрдем ди, ул миңа шулай дип әйтте ди. Монда берәр үзгәреш бармы әллә ди шәһәрдә ди, Мәккәдә ди. Бар ди. Китәләр икәү пәйгамбәребез янына. Пәйгамбәребез янына керә дә, бу бит инде яңалык монарга. Керә дә янына кереп иман китерә. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһу дип иман китерә. Һәм сөйләп күрсәтә монахның сөйләгән сүзләрен пәйгамбәребезгә. Пәйгамбәребез шатлана шушы вакытта. Беләсезме? Ул бит аны кая тегендә барып э, сөйләшеп куймаган бит инде әллә кайларга бөтен яһүдләргә дә, насараларга да. Менә алар христианның монахлары һәм яһүдләрнең раввиннары раслый аның пәйгамбәр икәнлеген. Ләкин алар фәләммә җаәһум билбәйинәти калу һәзә сихрун мубин алар э, әгәр дә аларга ди шушы ачык аңлатмалар белән килгәч ди алар ди әйттеләр ди бу сихер дип әйттеләр ди һәм ул яһүдләр әйткәннәр инде э, юк без аны танымыйбыз танымыйбыз дип әйткәннәр яһүдләр дә һәм насаралар да Менә бу җәмәгать шуның өчен Аллаһ Тәгалә аларга әйтә, алар да кәфер булдылар ди. Үзләре көткән пәйгамбәрне алар танып кабул итмәделәр ди. Менә бу җәмәгать беренче аятның тәфсире. Беренче аятның тәфсире. Менә яңадан ха карагыз. Китап әһелләреннән булган кәферләр ди. Һәм мушрикләр. Аңладык бит инде мушрикләрнең кем икән. Һәм мушрикләр аларга ачык аңлатма килгәнчегә кадәр адашудан ди, алар ди аерылмадылар ди. Ләкин аларга ачыктан ачык аңлата торган Коръән килгәч, алар кабул итмәделәр шушы хаклыкны. Кайберләре кабул иттеләр бит инде. Кайберләре кабул иттеләр, ә кайберләре юк. Ни өчен шулай дип әйтә? Аерылмадылар ди. Алар элек адашуда иде. Аларга ачыктан-ачык аңлатма килгәннән соң ди, алар анадан баш тарттылар ди. Бу беренче аятның тәфсире. Икенче аят. Расулум миналлаһи ятлу сухуфан мутаххара. Аллаһ Тәгаләдән килгән илче ди, Пак булган, чиста булган Коръән битләрен укый ди. Пак булган, чиста булган, бернинди гаебе булмаган Коръәннең сүзләрен укый. Сухуф дигән сүз инде Коръәннең битләре яки китап битләре. Әйе, сәхифәдән алынган әйе, сухуф. Ул бит инде җәмәгать Коръән иңгән каян? Җиденче кат күкнең өстендә Ләүхул Махфуз бар. Тәкъдир тактасы шуннан төшкән бит инде. Аллаһ Тәгалә әйтә, мутаххара, ул пак, чиста. Шуңа күрә Коръәнне дә тәһарәтсез, чиста, пак булмаган кешеләр тотмый. Һәм инде җәмәгать монда әле күңел чисталыгы да кирәк тагын. Чөнки мутахара ул чиста булгач, Коръән ул кешенең тормышын да паклый торган, чистарта торган әйбер. Тормышын, калебен. Әгәр дә калебеңне пакламасаң, син тормышыңны чистарта алмыйсың шулай ук начарлыклардан. Бу Аллаһ Тәгаләнең мутаххара дигән сүз тәһарәт дигән сүздән алынган инде. Расулум мин Аллаһ, Аллаһ Тәгаләнең илчесе ди, ятлу укый ди, чиста пак булган Коръән битләрен. Ягъни менә бу инде бәйинә була, бәйинә. Әгәр дә без бәхәскә керсәк, кем белә дә булса, менә сораулар бирәсез бит әле, ничек җавап бирергә аларга? Җавап бирергә Коръән белән. Әйе. Философиягә кереп китәргә дә түгел, бер нәрсә дә Коръән, чөнки Коръән ул могҗиза. Ул кире кагып булмый торган әйбер. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ла я'тихил батилу мин бәйни ядәйһи ва ла мин халфихи". Коръәннең ди алдыннан да ди, артыннан да ди берничек тә гаеп эзләп килеп булмый, табып булмый ди. Берничек бер кая да гаебе юк. Шуңа күрә мутаххара дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Бернинди гаебе юк. Аңлашылдымы? Фиһа кутубун каййима. Анда ди шушы Коръәндә ди кутубун, ягъни кутуб дигән сүз гарәп телендә кутуб ул китаплар дип тәрҗемә ителә. Китаплар нәрсә дигән сүз менә? Менә алабыз да мәсәлән китапны. Менә мөгаллим сәли мәсәлән, әйме? Китап. Нәрсә дигән сүз ул китап? Ул язма, язылган дигән сүз. Язылган әйбер, китап. Ә кутуб ул китаплар, ягъни китаплар язылмалар. Анда ди нәрсә ди? Фиһә кутубун каййима 3 аятта. Анда кыйммәтле булган ди. Тугры булган язмалар ди анда ди. Тугры. Әгәр дә син шушы Коръәнне укып, шуның белән, шуның белән гамәл кыла башласаң, яши башласаң, синең тормышың турылана. Каййиме дигән сүз ул э, килеп чыга кыям дигән сүздән. Менә басып торасың әйме, кыям. Ул сине кешене турылый. Кешене турылый. Ничек дип язган тәфсирдә, өченче аятта? Аларда тугры язмалар, ягъни кыйммәтле, тугры булган язмалар Аллаһ Тәгаләдән килгән. Кешенең тормышын турылый торган. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Инна һазал Куръана яһди лиллати һия аквам." Коръән ди дөреслектә ди, кешене нинди юлга сала ди? Иң дөрес, иң тугры булган юлга сала ди кешене ди. Коръән, Аллаһ Тәгаләнең сүзе. Бүтәнчә булуы мөмкин дә түгел. Аннары дүртенче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма тафаррака аллазина утул китаба илля мин бәгъди ма җаатһумул баййина". Китап әһелләре ди. Хәзер китап әһелләре дигәч, аңлыйбыз инде, әйме? Кемнәр турында сүз барганы? Китап әһелләре яһүдләр һәм насаралар Аерылышмадылар, таркалышмадылар алар ди. Таркалыштылар, фәкать ачыктан ачык аңлатма килгәннән соң гына ди. Аллаһ Тәгалә гаҗәпләнеп әйтә. Үзләре көтеп торган э, ахыр заман пәйгамбәре килгәннән соң ди, алар таркалыштылар ди. Дөрес динне, хак динне кабул итмәделәр, таркалышып беттеләр. Ягъни Коръән китабы килгәннән соң ничек таркалыштылар? Кайберләре ислам динен кабул итте, кайберләре кабул итмәде. Аннары төрле-төрле фиркаларга, группаларга таралып беттеләр ди. Менә бик күп э, фиркалар бар. Ләкин җәмәгать ул исламда да Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм өммәтен кисәтеп куя. Минем өммәтем ди 73 төркемгә бүленә ди. 73 төркем. Яһүд э, э, насаралар ди 72-гә бүленделәр ди. Яһүдләр 71. Минем өммәтем 73 төркемгә ди, бүленде ди. Берсе генә җәннәткә керә. Ничек кемнәр җәннәткә керә? Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм, минем кебек һәм минем сахабәләрем кебек динне тотучылар дигән. Ачыктан ачык. Димәк, Мөхәммәд өммәте саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай ук таркалыша. Нәрсә аркасында җәмәгать адашу, наданлык сәбәпле. Наданлык сәбәпле, тәкәбберлек сәбәпле шайтан килеп, төрле-төрле э, фикерләр кертеп, төрле-төрле юлларга кертеп җибәрә. Әгәр дә менә шушы аятта әйтә Аллаһ Тәгалә, Яһүдләр һәм насаралар Аллаһ Тәгаләдән ачыктан ачык аңлатма килгәнчегә хәтле ди, алар ди адашуда иделәр, ә инде ачыктан ачык аңлатма килгәннән соң алар таркалышып киттеләр ди. Кабул итмәделәр, ислам динен кабул итмәделәр. Менә шунда әйтәсем килә, җәмәгать, хәзергесе вакытта. Ислам дине бит ул христиан диненә хәтле э, э, булган дин түгел, ул яшь дин. Христиан дине бит ул электән калган, яһүдләр, ул борынгырак дип әйтәләр. Э, имеш, ислам дине ул яңа бер дин булып килгән. Андый әйбер юк бит. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Инна дина индаллаһил ислам". Дөреслектә дин ул Аллаһ каршында ислам ди. Гайсә пәйгамбәрнең дә дине ислам булган. Муса пәйгамбәрнең дә дине ислам булган. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрләрне җибәргән берсе артыннан берсе динне төзегән Аллаһ Тәгалә. Пәйгамбәребез әйткән, аның турында бик матур мисал китергән. Аллаһ Тәгалә бер бина төзи, бина. Ислам динен, бинасын. Һәрбер пәйгамбәр ди, шушы бинаның ди бер кирпече ди. Кешеләр ди шул бина тирәсендә йөриләр ди, әйләнеп ди. Һәм бер җирдә ди күрәләр ди бер кирпеч ди. Бер кирпечлек урын бар. Кирпече дә шунда. Шушы кирпечне алып ди, шушы урынга куялар да ди. Бина нишли хәзер? Камилләшә. Камилләшә. Пәйгамбәребез әйтә, мин менә шушы ахыргы кирпеч ди. Белдегезме? Шуңа күрә э, дөрес итеп аңларга кирәк. Һәрберсенең үзенең дине дип әйтәләр бит инде. Һәрберсенең үзенең дине. Дөрес, Аллаһ Тәгалә дә әйтә, һәрбер кешенең үзенең дине, сезнең динегез үзегезгә, минеке үземә дип әйтергә куша бит Кафирун сүрәсендә. Ләкин сезнең адашкан динегез үзегезгә, ләкин хак дин бер. Менә җәмәгать э, ничек дип хәзер яһүдләр һәм насаралар. Әгәр дә аларның китаплары хәзер үзгәрмәгән булса, үзгәрмәгән булса, Ул китап белән яшәргә ярыймы юкмы дип сорау. Мәсәлән, яһүдләрнең китаплары бар, насараларның китаплары бар. Мәсәлән, хәзер Библия яки Тәурат үзгәрмәгән ди, бер дә үзгәрмәгән. Менә Аллаһ Тәгалә ничек биргән аларга, шулай. Шулай ук җәмәгать аның белән гамәл кылырга ярамый. Чөнки ахыргы китап килде. Коръән китабы килде. Коръән китабы килгәч, шушы ахыргы китап белән гамәл кылу тиеш. Дөрес, аларның да пәйгамбәрләре Аллаһ Тәгаләдән килгән пәйгамбәрләр. Бер Аллаһка гына гыйбадәт кылырга өндәгәннәр. Ләкин Ләкин аларның элек шәригатьләре, әйме, законнары икенче төрлерәк булган барыбер. Аңлашыламы? Законнары бүтән төрлерәк булган. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрләрнең ахыргысын җибәреп, завершающий китапны тәмамлаучы китапны биргән Аллаһ Тәгалә һәм бөтен дөнья өчен җибәргән шушы пәйгамбәрне һәм Коръәнне бөтен дөнья өчен иңдергән, бөтен кешеләр өчен. Ул кайбер кешеләр татарлар да әйтә, ул гарәп дине бит ди. Пәйгамбәр гарәп, Коръән гарәп телендә, ул гарәпләрнеке. Аллаһ Тәгалә әйтмәгән, мин гарәпләргә иңдердем димәгән. Бөтен дөнья кешеләренә Аллаһ Тәгалә туры юлны күрсәтер өчен җибәргән Коръәнне. Бишенче аят. Ва ма умиру илля лиябудуллаһа мухлисина лахуд-дина хунафаа ва юкимус салата ва ю'туз заката ва залика динул каййима. Аллаһ Тәгалә әйтә гаҗәпләнеп, Мин аларга нәрсә эшләргә куштым соң, ди? Нинди әмер бирдем мин аларга, ди, ул яһүдләргә һәм насараларга? Бернинди авыр әйбер эш кушмадым бит мин аларга, ди. Ул бит анда әйтмәгән, бөтен байлыгыгызны биреп бетерегез яки э, хатыннарыгыз белән аерылыгыз, балаларыгызны ташлагыз дип, әллә нинди шундый әйберләр кушмаган бит ул. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мин аларга ди куштым ди бер генә әйберне ди. Миңа гыйбадәт кылырга ди. Ихласлы иттереп. Ихласлы иттереп миңа гыйбадәт кылырга. Аллаһ Тәгаләнең динен тотарга, аның үзенә генә гыйбадәт кылырга, намазларны укырга, зәкәтләрне бирергә, ди. Вә залика динул каййима. Әгәр шулай эшләсәләр, ди, бу аларның ди диннәре ди чын тугры булган дин булачак. Мәгънәсен язып өлгердегезме? Аларга һич нәрсә эшләргә әмер ителмәде. Ярар, язырсыз. Аларга һич нәрсә эшләргә әмер ителмәде. Фәкать Аллаһ Тәгаләгә ихлас күңелдән аның үзенә генә гыйбадәт кылырга әмер ителде, ди. Хунафа нәрсә дигән сүз? Исповедуя единобожие. Ханиф дигән сүз бар бит, ханиф исем. Ханиф ул бер генә Аллаһка, Аллаһның үзенә генә гыйбадәт кылучы кеше дигән сүз. Ханиф. Ибраһим пәйгамбәрне Аллаһ Тәгалә әйтә Ханиф дип әйтә. Ханиф. Ә яһүдләр белән насаралар үзләрен шулай ук әйтәләр, без единобожниклар диеп. Ләкин чынлыкта аларда нәрсә аерыла инде? Ләкин менә әгәр единобожник булгач, алай булса, әйдә, мөселман булыгыз дип әйтеп, э, мөселман булмыйлар бит, шулай, единобожник булгач. Юк. Алар әйтәләр, э, без э, бер иләһкә, бер гыйбадәт, бер Аллаһка гыйбадәт кылабыз, бер поклоняемся э, единому Богу в лице трех дип әйтәләр алар. Өчпочмак һәм өч бармак белән чукыналар бит инде, өч бармак. Отец, Сын, Святой Дух. Өч. Святой Дух инде ул нәрсә? Җәбраил фәрештә. Ягъни килгән Небесный Отец шулай әйтәләр инде. Аллаһ һәм аның улы. Әйе, менә, менә шушылай. Һәм ул инде шулай дип әйтәләр. Гайсә пәйгамбәр ул җир йөзенә төшкән во плоти, кешенең тәнендә һәм үзен үзенә ышанган кешеләр э, кешеләр хисабына үзен корбан иткән. Әгәр дә менә христиан кабул итәсең, менә әгәр дә син анарга ышанып, шушы динне кабул итсәң, димәк, синең гөнаһларыңны инде Гайсә пәйгамбәр үзенә алган була, ягъни. Үзенең үзен корбан иткән бул дип әйтәләр алар. Үзен корбан иткән бөтен кешеләр өчен дип әйтеп. Һәм алар әйтәләр бит инде, Иисус воскрес диләр бит. Гайсә пәйгамбәр, ни, ягъни терелгән, тәредә кадакланганнан соң. Аллаһ Тәгалә әйтә, аны кадакламадылар бөтенләй ди. Аларга ди шулай тыелды ди. Гайсә пәйгамбәрнең 12 шәкерте була, берсе аның предатель, Иуда дип әйтәләр аны, Иуда. Орышкан вакытта да Иуда дип әйтәләр. Менә шушы э, Римский, Рим империясе бит инде ул вакытта. Менә шул шәкерт Гайсә пәйгамбәрнең кайда икәнлеген әйтә. Ул мәчеттә була, ягъни храм. Шул вакытта солдатлар килеп кергән вакытта шушы аны саткан шәкертен Аллаһ Тәгалә аның сүрәтенә кертә. Аны алып кадаклыйлар аннар. Ә Гайсә пәйгамбәрне Аллаһ Тәгалә югарыга күтәрә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бәл бәр рафааху Аллаһ." Аллаһ Тәгалә аны күтәрде ди, өскә ди. Ул җәннәттә. Һәм ахыр заман алдыннан ул төшәчәк җир йөзенә ди. Һәм инде христианнарга әйтәчәк нәрсәнең хак, нәрсәнең ялган икәнен. Менә шунда ачыклана. Второе пришествие Исы дип әйтәләр, э, Христа. Э, второе пришествие дип әйтәләр. Христианнар шулай ук белә аны, белә. Икенче тапкыр э, киләчәк. Гайсә пәйгамбәр төшеп, җир йөзендә яшәп, үләчәк. Әлуха җәннәттә. Менә бу ахыр заман алды галәмәтләрнең зурысы инде. Гайсә пәйгамбәр төшәчәк җир йөзенә. Менә бу аятта, 5 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, мин аларга минем динемдә булып, ихлас күңелдән миңа гына гыйбадәт кылсыннар дип әмер иттем. Намаз укысыннар дип әмер иттем. Һәм зәкәт бирсеннәр дип әмер иттем. Һәм бу вәзәликә динул каййимә, менә бу чын тугры дин ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә 6 аят. Иннәлләзина кафару мин әһлил китаби вал мушрикина фи нари җәһәннәм. Халидина фиһа. Улаика һум шаррул бария. Дөреслектә китап әһелләреннән булган кәферләр һәм мушрикләр ди җәһәннәм утында ди. Ачыктан ачык җавап. Моны бер көн җавап э, гаеп э, тапмасыннар. Коръән бит, Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә. Алар җәһәннәмдә ди. Халидина фиһа мәңге калырлар ди, алар ди анда ди. Улаика хум шаррул бария. Алар ди, э, менә шушы халык, алар иң яман халык ди алар ди. Иң яман халык. Иң яман кешеләр. Әгәр дә җәмәгать шундый сорау бирелсә, менә шушы аятны инде без укып җавап табабыз. Китап әһелләреннән булган кәферләр һәм мушрикләр ди, мушрикләр. Җәһәннәмдә мәңгегә калырлар ди. Ләкин җәмәгать карагыз, әгәр дә хәзер пәйгамбәребезгә ышанып, ышанганнан соң шушы динне, Коръәнне кабул иткәч, алар котыла. Һәм пәйгамбәребез килгәнчегә хәтле тагы шуны онытмаска кирәк, нинди христианнар җәннәткә керә һәм нинди яһүдләр. Үзләренә иңгән китап белән, үзгәртелмәгән китап белән, Гайсә пәйгамбәр калдырган шәригать белән гамәл кылган булсалар, ширк кылмыйча, алар җәннәт белә шулай ук. Әйе, элеккегеләр. Һәм монда Хадичәнең бит әле абзыйсы да бар, Варака ибн Нәүфәл дигән. Пәйгамбәребезгә Коръән иңә башлагач, ул бит инде кайта да, э, анарга бара. Ире белән, Мөхәммәд пәйгамбәребез белән бара. Варака ибн Нәүфәл инде ул вакытта карт була, ул сукырайган була. Һәм ул әйтә, Эх, ди, әгәр дә, ди, мин, ди, сине, ди, Мәккә халкы, ди, Мәккәдән куган вакытта мин исән булсам иде, мин сиңа булышыр идем, дигән. Ул инде исламны кабул иткән ул вакытта. Шуңа күрә Варака ибн Нәүфәл Хадичәнең инде э, двое э, дядясы инде ул. Ул шулай, ул христиан динендә була. Ул шулай ук җәннәттә була. Һәм аннары Нәҗәши э, мөселманнар бит инде Эфиопиягә күчеп китәләр. Менә андагы король була, Эфиопия короле, христиан короле. Ул яшерен генә исламны кабул итә. Эфиопия короле. Яшерен генә ул үлгәннән соң пәйгамбәребез анарга җеназа намазы укый. Ягъни җеназа намазы үзем гәүдәсе тегендә, ә пәйгамбәребез анарга җеназа укый. Ягъни исламны кабул итә. Ягъни Аллаһ Тәгалә кемнең күңеленә сала, шулар инде исламны кабул итә. Ләкин монда бер нинди дә христианнарны һәм яһүд яһүдләрне э, мәҗбүрләү юк. Мәҗбүрләү юк. Үзләре ничек телиләр, шушылай иттереп гамәл кылалар. Хәтта халифәләр вакытында да э, христианнарның бер вакытта да чиркәүләрен җимермәгәннәр, иконаларына тимәгәннәр. Ирекле яшәгәннәр гыйбадәт кылып. Аллаһ Тәгалә әйтә 7 аятьтә Иннәлләзина аману ва амилус салихати улаика хум хайрул бария. Дөреслектә ышанып, изге гамәлләрне кылган кешеләр ди. Улаика алар ди хәерле, иң хәерле булган халыклар ди алар. Иң хайрул бәрия дигән сүз э, иң хәерле тереклек ияләре. Иң хәерле тереклек ияләре. Дөньяда, димәк, Аллаһ Тәгаләгә ышанып, аның кушканнарын үтәп, изге гамәлләрне кылган кешеләр иң хәерле халык була. Менә монда игътибар итәргә кирәк, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бер вакытта да ышану белән генә чикләнеп калмый. Ышанганнан соң килә изге гамәл кылу. Шулай ук тагы бер яхшылап истә калдырырга кирәк, кешеләргә изге гамәлсез ул ниндидер бер әбигә утын ярып бирү дә, су алып кайтып бирү түгел, изгелек. Юк, ансы да изгелек. Изгелек ул Аллаһ кушканнарны үтәү була. Менә алар иң хәерле халык ди. Ә нинди җәза булыр аларга ди? Шуңа күрә җәза дигәнгә җәмәгать монда аптырамагыз. Җәза дигән сүз ул синең эшләгән эшләреңә карата бүләк бирү. Ике җәза бар. Берсе начар җәза. Безнең халыкта бит инде җәза инде ул гел җәза инде, начар әйме? Ләкин җәза дигән сүз ул ике төрле була. Берсе яхшы, икенчесе начар. Кешегә без әйтәбез, җәзакаллаһу хайран. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм, әгәр берәү изгелек, яхшылык эшләгән кешегә җәзакаллаһу хайран дип әйтсә, ул иң зур рәхмәтне әйткән була ул кешегә ди. Аллаһ Тәгалә сиңа хәерле җәза бирсен. Хәерле җәза бирсен дигән сүз була. Җәзаухум Аллаһ Тәгалә әйтә. Ахыргы аят инде бу озын гына име, 8 аят. Җәзаухум аларның җәзалары ди нәрсә булыр ди шушы Аллаһга ышанып, изге гамәл кылганнарга. Гиндә раббихим, Раббылары янында, кыямәт көнендә. Раббылары янында нәрсә булыр? Җәннәту аднин. Аларга гадин җәннәтләре булыр ди. Гадин җәннәтләре булыр. Бу җәннәтнең исеме Сады Эдема э, дип атала ул. Эдем. Аден. Гадин җәннәтләре булыр. Тәҗри мин тахтихал анһар. Ул җәннәтләрнең асларыннан елгалар агыр ди. Асларыннан. Күз алдына китерә алабызмы, юкмы? Юк, мәсәлән, болай гына инде, мин шулай күз алдына китерегез дип түгел. Мәсәлән, э, елгалар э, бер дворец салынган, ул күтәртелгән. Мәсәлән, свайларга ай бит. Күтәртелгән шундый, бу примитивный гына инде. Һәм шуның астыннан елгалар ага. Чыгасың да балконга, и астан карыйсың елгалар ага. Җәннәттә җәмәгать дүрт елга бар бит инде. Дүрт елга. Аллаһ Тәгалә әйтә аның турында. Э, анда сөт елгасы, хамер елгасы, вино. Э, бал елгасы, бал һәм су. Аның аның исеме генә җәмәгать э, монда исеме генә дөньяда шулай билгеле, ләкин җәннәттәге бөтенләй икенче төрле була. Менә вино дигәч инде мондагы дөньядагы виноларны күз алдына китерергә ярамый. Чөнки ул әшәклек дөньяда, ә җәннәттә ул икенче төрле әйбер бөтенләй. Хамр, хамр, вино, бал, сөт елгасы, тәмнәре үзгәрми торган һәм э, су елгасы. Су дигәч тә дөньядагы су шикелле түгел инде әлбәттә. Тәҗри мин тахтиһал анһару халидина фиһа абада. Алар анда мәңге калырлар, бер вакытта да чыкмаслар ди. Аллаһ Тәгалә җәннәт э, әһелләреннән кылса иде барыбызны да. Фирдәүс җәннәтләрендә, Аден җәннәтләрендә кылса иде. Алар анда мәңгегә калырлар ди. Чөнки җәннәткә кертә Аллаһ Тәгалә һәм җәһәннәмгә кертә. Үлемне китерәләр, пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вәсәлләм, үлемне алып киләләр. Аны бөтен кеше таный икән. Бу нәрсә дип сорагач, үлем дип әйтәләр. Үлемне чалалар. Аллаһ Тәгалә әйтә бит, "Әлләзи халакал маута вал хаята". Ул үлемне яралтты һәм тереклекне яралтты ди. Үлемне алып килә, Аллаһ Тәгалә алып килергә куша ак шундый тәкә формасында. Ул тәкәне чалалар. Тәкәне чалгач, үлемне бетерә Аллаһ Тәгалә. Үлем бетте. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, җәннәттәге кешеләргә карап, хулудун фил җәннә. Җәннәт сезгә мәңгелек. Җәһәннәмгә карап әйтә, андагы кешеләргә мәңгелек җәһәннәм дип. Алла сакласын. Ләкин инде гөнаһлы мөселманнарның инде шатлыгы бар җәһәннәмнән чыгу. Ләкин дога кылырга ярамый, алай җәһәннәмдә янып чыксам да риза булыр идем дип әйтергә ярамый. Чөнки Алла сакласын, Мөхәммәд Али бар иде бит, э, боксер. Ул кеше бит э, тәкәббер бит инде. Ул әйткән булган, номер один мин дип, номер один. Бөтенесе. Каршы тора алмый берсе дә, мин номер один. Аны бит инде Аллаһ Тәгалә чирләтте бит инде. Ул үзенең сүзе, без кешене гаепләп әйтмибез, ул үзенең Альцгеймер э, чире бит инде. Э, кеше сөйләшә алмый, яхшылап йөри алмый. Мин ди, шушы интервью бирә биргән вакытында әйткән ул аны. Номер один син түгел, мин дип әйтте ди Аллаһ Тәгалә. Ул гыйбрәт. Менә әле аңнаган, алаймы? Бу миңа ди әйтте ди, мин күпме тәкәбберләндем, мин номер один дип әйтте. Боксерлар кыланган, нәрсә кыланган беләсез бит инде. Номер один мин дип әйтте ди. Ул бит исламны кабул итә бит инде. Альхамдулилла, урыны җәннәттә булсын. Шуны аңлап, әйме, ул зарланмаган. Аллаһ Тәгалә миңа күрсәтте ди. Син бер зәгыйф адәм баласы дип әйтте. Менә нинди хәлдә, менә сез андый чир белән чирләгәнне күргәнегез бар бит инде, нинди хәлдә йөри ул, әй, мескен шушындый. Һәм җәһәннәм турында. Тәмәке тартырга тәмәкене ничек ташладым ди. Тәмәке тарта торган булган да, зажигалканы кабызып, бармагымны пешерә идем ди. Бармагым озак пешереп торып булмый бит инде. Һәм әйтә, эй Али, син шушы дөньяның утына түзә алмыйсың, җәһәннәм утына ничек түзәрсең дип әйтә идем. Бу да аның сүзе инде. Менә бу гыйбрәт, менә шушылай иттереп, кеше үзен тәрбияләргә тиеш. Радияллаһу анһум ва раду анһу. Аллаһ Тәгалә алардан разый булды. Ва раду анһу. Һәм ул җәннәткә кергән кешеләр дә Аллаһ Тәгаләдән разый булдылар ди. Менә без Аллаһ ризалыгы өчен дип әйтәбез бит инде, әйме? Аллаһ ризалыгы өчен укыйм, Аллаһ ризалыгы өчен намаз укыйм, Аллаһ ризалыгы өчен садака бирәм, Аллаһ ризалыгы өчен корбан чалам. Аллаһ ризалыгы өчен дип, әйме? Без Аллаһ Тәгаләдән риза булырга тиеш. Аның бөтен сүзләреннән, хөкеменнән, Коръәннән, язмыштан һәм шул вакытта ул бездән аннары риза була. Без риза булырга тиеш Аллаһ Тәгаләдән һәм ул аннары соң бездән риза була шуннан. Ул әйтә, мин сез миннән риза булыгыз ди. Аннары мин сездән риза булырмын ди. Шуңа күрә монда икесе дә әйтелә. Ал, алар Аллаһыдан разый булдылар ди. Аллаһ алардан разый булды ди. Һәм алар да Аллаһ Тәгаләдән разый булдылар. Бу җәннәт, бу Аллаһның рәхмәте кемнәргә? Зәлика лиман хашия рабба. Игътибар итегез. Бу җәннәт ди Аллаһ Тәгаләдән курыккан кешеләр өчен ди. Бар Аллаһны ярату кирәк әйбер. Ләкин ярату белән генә булмый, куркырга да кирәк. Курку Аллаһ Тәгаләнең газабыннан курку булырга тиеш. Әгәр дә курку булмаса, кеше һәлак була. Бер якта җәмәгать курку булырга тиеш, менә монда кара үлчәү. Тигез булырга тиеш ул, ләкин икесе дә әнә тигез. Менә курку, менә өмет, надежда, өмет. Әгәр син артык курыксаң, харап буласың. Чөнки кеше уйлый, мине Аллаһ Тәгалә гафу итми дип. Аңлашылдымы? Мине гафу итмәячәк. Нет мне прощения ди. Мин күпме гөнаһ эшләдем. Мин гафу итми мине. Өметсезлек. Харап булды бу кеше. Әгәр хәзер аның өмете зуррак булса, өмете, курыкмый башласа, Эй, мин инде җәннәтле инде, мондый изгелекләр кылдым инде, дип әйтеп, курыкмый башлады. Бу кеше шулай ук халәк була. Аңлашыламы? Артык өметләнмә һәм артык курыкма, тигез булсын. Шуңа күрә э, без инде җәмәгать менә шу ике әйбер арасында булырга тиешлебез. Менә бу Бәйинә сүрәсе инде башка сүрәләргә караганда озынрак, ләкин инде монда э, күп аңлатма китте. Беренче, икенче аятларга инде, беренче аяткә инде күбрәк. Аллаһ Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы тугрылыкта булырга, э, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен яшәргә, изге гамәлләр кылырга һәм шатланып шушы нинди э, диндә булганыбызга шатланырга, шатланып туя алмаска тиешлебез. Безне Аллаһ Тәгалә шушы тугры юлда кылганына, Мөхәммәд өммәтеннән, өммәтеннән кылганына, Коръән укыганыбызга, намаз укыганыбызга, гыйбадәт кыла алганыбызга без шатланып яшәргә тиешлебез. Аллаһ Тәгалә безне дөньяда менә шушылай бергә очраштырган кебек, дөньяда бергә яшәгән кебек, шушы дәресләрдә катнашканыбыз кебек, Фирдәүс җәннәтләрендә дә бергә очраштырып, мәңгегә калуларны насыйп итсә иде. Вальхамдулиллахи раббил аламин. Субханaka Аллаһумма ва бихамдик. Ашһаду ан ла илаһа илля ант, настагъфирука ва натубу илейк.